Келесі елдан каты күн күріш қалдықларын айырым жүйі турында федерал закон үз кішіне кірі, Нұрлат райыны оқырынлап әліге программаны тұрмышқа ашыруға көше. Бүгінгі күнде шәһәрдә 12 экобокстар орнаштырылған. Планда бұл системаны ауыл жерлікләріне дә кірту. Наша задача все-таки приучить население. Безнең бурыч халыкны үз фатирларында ук шүпчәрләрне айырырга өйрәтү, полигонга һәм әйләнә тирәгә авырлыкны киметү өчен бөтен шартлар тудырылган. Район һәм шәһәр җитәкчелеге ярдәме белән бүгенге көнгә яңа үрнәктәге 70 контейнер мәйданчыклары урнаштырылган. Шәһәрләр яңалыкны бик әйбәт бәяләде. Светлана Моисеева һәр көнне эшкә барганда әлеге шүпчәр мәйданчыгы яныннан үтә. Өйдә көнкүреш калдыкларын айыру аның өчен гадәти хәлгә әйләнгән. Бу бик уңай һәм мәйданчыклар чистарды ди ул. Дома мы сразу разбираем мусор. Өйдә без шүпчәрне айырым җыябыз, каты көнкүреш калдыкларын үзенә айырым, кәгазь, шешәләрне башка контейнерларга ташлыйбыз. Безнең өчен бик уңайлы. Шулай ук этләр саны да азайды. Баланы шүпчәр ташларга чыгарга куркыныч түгел, күңел тыныч. Кешеләргә яңа кагыйдәләрне үтәсеннәр иде дип әйтәсе килә. Экологик хәлне яхшырту һәм Нурлатның эстетик йөзен матурлату өчен күп эшләр башкарыла. Моңа тагын каты көнкүреш калдыкларын айыру өстәлде. Калдыкларны айырып җыю системасы тирә-юнь табигатьне чистартуга китерәчәк. Көнкүреш калдыкларны берничә өлешкә бүлергә мөмкин. Пластик, пыяла, кәгазь һәм аш калдыклары. Булар барысы да икенче кат эшкәртүгә яраклылар. Бу калдыкларны айырып җыярга кирәк. Шуның белән безнең шәһәребез киләчәктә дә чистарак булачак. Әлбәттә, Нурлат шәһәре бу программадан читтә кала алмый. Пилот проекты старт ала. Хәзер иң мөһиме, хөрмәтле Нурлатлыларыбыз, сезнең тырышыгыз белән бу системаны көнкүрешкә уңышлы гына кертеп җибәрү, көнкүреш калдыкларын өйдә килештереле пакетларга айырырга киңәш ителә. Шул чакта гына безнең шәһәребездә чисталык һәм пөхтәлек хөкем сөрәчәк. Чисталык ул безнең исәнлегебез. Шәһәрдә чисталыкны булдыру биредә яшәүчеләрнең үзләреннән дә тора. Халык мәкалендәгечә җыештырылган җирдә түгел, чүпләмәгән урында чиста.